Исәнмесез халык иҗатын һәм музыка уен коралларын яратучы тамашачыларыбыз. Без төрки халыкларының музыка уен кораллары белән танышуны дәвам итәбез. Һәм бүген сүз Дутар исемле уен коралы турында булыр. Дутар урта һәм көньяк халыкларының уртак музыка уен коралы. Бүген сүз төркмән халкының дутар турында сүз барыр. Башта күз салыйк. Менә ул Төркмән халкының шушындый музыка уен коралы. Гомумән, дутар сүзе фарсы теленнән кергән сүз. Ду ике дигәнне аңлата, тар кыл дигәнне аңлата. Ике кыллы музыка уен коралы. Гомумән, дутар думбраның якын төрдәше. Алар төрле булалар. Мәсәлән, үзбәк халкының күпкә озынрак дутары була. Ә менә төркмәннәрнең менә шундый кыска, әммәки бик кызыклы музыка уен коралы. Якыннанрак танышыйк. Дутарсыз төркмәннәрнең бер мәҗлесе дә, булсын ул гади мәҗлес, булсын ул ниндидер дәүләт күләмендә мәҗлес, бер вакытта да ансыз узмый. Һәм дә инде дутарда бахшилар уйныйлар. Бахши халык җырчысы дигәнне аңлата. Дутарның үзенә күз салсак, дутарны ясыйлар төрле материалдан, төрле агачлардан. Ә менә бу дутар ясалынган Төркмәнстанда үскән тут агачыннан. Иң кулай һәм иң җайлы яңгырашлы агач ул тут агачлы. Ул менә ясагач шундый кара төскә керә. Никадәр карарак төскә керә икән, шул кадәр димәк кыйммәтлерәк һәм кадерлерәк музыка уен коралы. Бахшилар бер кашанда үзенең уен коралын кешеләргә бирмиләр. Алар шундый тартмада саклыйлар һәм дә инде мәҗлесләрдә генә алып уйныйлар. Кайбер уен кораллары шул хәтле кыйммәт була, осталар аны шундый итеп ясыйлар, хәтта кыйммәтле токымлы атка сатып җибәрәләр. Күрәсезме, никадәр кадер шушындый музыка уен коралына. Инде кыллары ике кыл, менә шундый нәзик тавышлы кыллары, бөтен өлеше агачтан булса, латлары менә бу кылның ныгыта торган җире һәм кыллары тимердән ясалына. Инде мин уйлыйм, шушы уен коралының тавышын да ишетергә вакыттыр. Бездә кунакта яңадан музыкант, профессиональ музыкант Айдар Закиров. Айдар, әйдә, рәхим ит. Рәхмәт, Айдар. Шундый бик матур музыка уйнадың. Инде бүгенгә сәхифәбезне төгәллибез. Киләсе очрашларга кадәр.